Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидение саатына вакыйгалары тапшыруы. Сезнең белән студияда Лилия Кыямова. Бүгенге чыгарылышта 16-нчы тапкыр узучы Созвездие йолдызлык телевизион яшьләр фестиваленең сайлап алу турыннан кемнәр үтте һәм алар кайчан, кайда тагын чыгыш ясаячак. Интернационалист сугышчы Минегали Ногманов һәм Илшат Хәйруллин призына биатлон көрәш ярышлары үтте. Бу турыда безнең хәбәрчеләр әзерләгән материал. Туган җирем теләче иҗат фестивале авыл җирлекләре арасында тәмам. Хәзер исә чират район оешма предприятие коллективларында. Кыскача шулар, хәзер барысы хакында да тулырак. 21 февраль көнне район мәдәният йортында республика күләмендә 16-нчы тапкыр узучы Созвездие йолдызлык телевизион яшьләр фестиваленең сайлап алу туры үтте. Район турында җиңүчеләр 19 һәм 20 март көннәрендә Арчада узачак зона турында катнашу хокукына ия булды. Бу турыда тулырак алдагы материалда хәбәрчебез Алсу Җиһаншин сөйләр. Республика күләмендә узучы Созвездие йолдызлык телевизион яшьләр фестивале быел 16-нчы тапкыр уза. Шушы еллар эчендә күпме талантлы яшьләребез республика, башка чит төбәкләрдә танылырга өлгерде. Зөлфира Шайдуллина, Инсаф Бәдретдинов, Илнат Фәрхуллин, Илназ Ханафиев, Миндияр Шаймарданов, саны китсәң, сәләтле җырчылар, биючеләребез белән горурлана алабыз. Ә бүген фестивальнең район турында яшь йолдызчыкларыбыз сәхнәне яулый. 200-дән артык бала вокал, конферанс, хореография буенча көч сынашты. Район мәдәният бүлеге каршында төзелгән жюри сәхнәдә чыгыш ясаган һәр балага бәя бирде. Бүген Теләчедә Созвездие йолдызлык фестиваленең сайлап алу туры уза. Сәхнәдә бер тормыш кайнаса, сәхнә артында бөтенләй икенче тормыш. Һәрбер конкурсант үзенең чыгышын дулкынланып көтә. Биючеме син, җырчымы, сүз остасымы? Сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынлану хисләрен яшереп калып булмый. Бию коллективы белән чыгыш ясыйсыз бүген шулай бит? Менә хәзер сезнең чыгыш дип беләм мин. Дулкынлану бармы? Сез бит беренче тапкыр гына чыгыш ясамысыз? Беренче тапкыр түгел, но дулкынлану бар инде. Менә бу конкурс хакында нәрсә әйтә аласыз? Монда конкурслар кирәк дип саныйм. Балаларга развиваться итәргә барыбер кирәк, ничек булса да булай оештырулар әйбәт. Менә авырмы шундый конкурсларда катнашу? Биргә өйрәнергә кирәк инде һәрбер бездән. Авыр түгел. Югары Кибәхуҗа авылыннан Фаил Исламов йолдызлыкта беренче тапкыр гына катнашуы түгел. Ләкин шулай булса да сәхнәгә чыгар алдыннан барыбер куркыта ди ул. Фаил, син ел сайын шушы Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашасың. Дулкынлану бармы сәхнәгә чыгар алдыннан? Дулкынлану бар, инде 3нче ел катнашсам дагы, һаман да куркыта әз генә, ләкин алдагы елларга караганда яхшырак инде быел, кәефләрдән күтәренкерәк. Укытучыларым дагы миңа прогресс бара дип әйтәләр. Аллаһ көче белән тырышып үтеп чыгарбыз дип уйлыйм инде. Диана, син ничек? Куркасыңмы сәхнәгә чыгарга? Куркасыңмы сәхнәгә чыгарга? Әзрәк кенә куркам инде. Ну, Фаил абыең сиңа ярдәм бирер, шулай бит? Балаларның кеше яшьтән талантларын күреп, аларны елдан-ел үстерү чын остазның эше. Сәнгать мәктәбендә оешкан Мисолька вокаль ансамбленә йөрүче кызлар кечкенәдән Рузия Ринат кызы кул астында. Баштарак уңыш елмаймаса да, соңгы елларда сөенерлек нәтиҗәләр бар ди ул. Бу Созвездие йолдызлык фестивале елдан-ел инде зур шул хәтлек әйләнеш, үсеш ала дип әйтергә кирәк. Шуңа карап та инде әзерләнү манерларыбызда инде әзерләнү буенча дагы елдан-ел күбрәк таләпләр кирәк. Аның әле тематикалары да елдан-ел үзенчәлекле булып килә. Менә быел мәсәлән ул инде икенче әсәр кинофильмнарга багышланган, кинофильмнардан җырлар, шул җырларга биюләр булып килә. Менә бүгенге фестивальдә карап торам, шул хәтлек яхшы итеп үзенчәлекле, үзенчә яхшы итеп әзерләнеп килгән балалар бар. Ләкин фестиваль, ул бит шулай ук фестиваль гына түгел, конкурс фестиваль. Һәрберсенең үзенең критерийсы бар, һәрберсенең үзенең үзенчәлеге бар. Шушыннан чыгып инде балаларга мин әйтерим оптимистик рухтарак булуларын теләр идем. Чөнки конкурста инде бөтен кеше дә җиңүгә дә ирешә алмый. Бу җиңү бер көндә, бер сәгатьтә генә килми. Әлбәттә бу бик тә зур эш. Җитәкчеләргә дә шулай ук инде алар белән эшләгән һәм инде балаларга да.
Яшь алып баручыларны сәхнәгә чыгаруда үзеннән күп өлеш керткән Регина Ханипова быел да фестивальдә катнашу өчен талантлы балаларны әзерләгән. Әлбәттә, һәрбер уңышның сере ул тырышлык, ул эшләү дип уйлыйм мин. Һәм инде нәрсә дип әйтим инде, беренче елдан ук катнашканнан бирле без конкурста җиңдек, 3нче урынны яуладык. Бу миңа калса ничектер инде зур уңыш дип уйлыйм мин, беренче тапкыр катнашып инде. Һәм менә бу безнең планканы дип әйтәсем килә, һаман без елдан ел күтәрергә тырышабыз. Аны төшермибез һәм инде иң беренче чиратта эш эшләү һәм нинди тәрбия биреп, ата-анасыннан да тора. Ата-аналарга мин бик зур рәхмәтлемен. Чөнки менә безгә алып килеп ул балаларны әйткән саен тыңлап, бу ата-аналар ярдәмендә без шундый уңышка ирешәбез, әгәр дә бергәлектә уңыш. Бала ялында булу сәбәпле берничә ел югалып торган Илһамия Нәҗметдинова да быел остазлар рәтендә. Чынлап та безнең конференц буенча да вокал сололарын да әзерләгән бар, әмма дә ләкин безнең конференц буенча алар беренче урыннарны алып элегрәк инде. Инде менә хәзер шулай ук вокал соло балалар номинациясендә катнашкан балаларны һәм шулай конференцларны ул минем яраткан номинация, шуңа күрә аларны да әзерләдек. Әмма менә авырту сәбәпле менә әзгә күчәргә туры килде. Әмма дә ләкин бу созвездияны яратабыз, чөнки созвездие йолдызлык ул бушлай үткәрелә торган конкурс, безгә бик ошый, катнашабыз. Теләкләре бар балаларның, талантлы балалар да бик күп. Һәрбер конкурс, һәрбер бәйге остаз өчендә, катнашучы бала өчендә зур сынау. Биредә сәхнә осталыгы да, костюмнар да, микрофон белән эшләү алымнары да күз уңында тотыла. Кемдер җиңә, кемдер җиңелә. Ләкин җиңелдем дип кул төшерми. Яңадан яңа номерлар белән кабаттан сәхнәне яулый йолдызчыкларыбыз. Фестивальнең зона турында җиңүчеләребез 19-20 март көннәрендә Орчада чыгыш ясаячак. Алсу Җиһаншина, Инар Ханипов, Теләше телевидениесе. Теләше авылы көннән-көн матурлана, төзекләнә бара. Халыктан җыелган үзара салым акчасы да җирлекне төзекләндерүгә этәргеч ясамый калмый. Бүген Теләше җирлегендә 4071 кеше яши, узган ел кеше башыннан 250 сум үзара салым акчасы җыйналган. Күп эшләр Теләше авылының үзендә башкарылган. Теләшеләрнең суын яратып эчә торган Кымрау авылы чишмәсе дә матурлану шуның ачык мисалы, диде Теләше авыл җирлеге башлыгы. Әлбәттә, 2014-2015 елда уздырылган референдум акчаларына безнең Теләше авыл җирлегендә күп кенә эшләр эшләнде. Безнең, мәсәлән, Аша авылында зиратларыбыз зурайтылды. Шулай ук Теләше авылында су трассаларын алмаштыру буенча күп кенә эшләр башкарылды. Һәм шулай ук Түләшке елгаларын ныгыту һәм матурлау буенча эшләр күп кенә эшләр эшләнде. Һәм шулай ук безнең молодежный урамында яңа водонапорный башня яңадан алыштырылды. Һәм шулай ук Кирова урамына чыкканда күпер капиталь ремонт ясалды. Һәм шулай ук безнең күргәнегезчә Комаровка авылында шушындай матур чишмә эшләнеп куелды. Бу чишмәдән әлбәттә Теләше авылында гына түгел, башка җирләрдән дә килеп суларны алып китәләр. Быел да Теләше авылында яшәүчеләр 250 сум исәбеннән үзара салым акчасы түләде. Ил төкерсә күл була дигән кебек, һәр кеше тапшыргач байтак сумма җыела. Шунсында әйтү кирәк, халыктан җыелган һәр сумга дәүләт 4 сум акча өстәп бирәчәк. Республикадан арттырылып кайткан акча авыл җирлекләрендә башкарылучы эшкә сизелерлек ярдәм итә. Бу акчаларның авыл халкы тормышын яхшыртуга тотылганына инде үзебез дә ышандык. Кичә дөньяның күп кенә илләрендә 8 март халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үттеләр. Әлеге бәйрәм уңаеннан балалар бакчаларында да бәйрәм кичәләре барды. Районыбызның 1 номерлы Аленушка балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче сабыйларның бәйрәмен без дә күзәтеп кайттык. 8 март язның тәүге бәйрәме, ә сабыйлар күңелендә ул әниләр көне. Шуңа да бу бәйрәмдә әниләргә карата булган җырлар, шигырьләр урын ала. Әлеге бакчага йөрүче сабыйлар да бәйрәмне газиз кешеләренә өйрәнгән шигырьләре белән башлап җибәрде. Будем нынче веселиться, петь, играть, шутить, резвиться. Это праздник мамин день, веселись, кому не лень. Мамы и бабушки, милые наши, мы народились для вас. Все, что готовили песни и танцы, все вам покажем сейчас.
Могҗизалар кыры уен рәвешендә барган бәйрәмдә әниләр шакмаклар арасында яшеренгән сүзне белергә тиеш иде. Һәр хәреф билгеле бер биремне үтәгәннән соң гына ачыла. Шуңа да бәйрәмдә әниләр һәм әбиләр дә зур активлык күрсәтте. Уеннар да күмәк формада үтте. Бәйрәм соңында бакчага йөрүче сабыйлар газиз кешеләренә дип күңел җылысын биреп эшләгән кул эшләрен тапшырды. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Ел сайын район күләмендә үткәрелүче кышкы спартакиада быел районыбызга 25 ел тулу уңаеннан оештырылды. Спорт бәйгесендә барлыгы 36 команда катнашты. Районда кышкы спартакиада үткәрү матур традициягә керде. Чараны ачу тантанасында район башлыгы Илдус Зарипов та катнашты. Ул барлык катнашучыларга да уңышлар теләде. Мин барыгызга рәхмәт әйтәм. Актив катнашкан өчен, чөнки спорт ул тормышның чыганагы. Ярышлар менә спортта без дуслашабыз, без аралашабыз. Җиңергә омтылабыз. Теләче инде спорт өлкәсендә иң көчле районнардан саналар республика күләмендә. Шуңа күрә спортның кирәк менә массовысы. Безнең бик көчле бар спортсменнар, без инде аны халыкчан итеп, аны массовый иттереп, үзебезнең балаларга, үзебезнең дусларга, туганнарга үрнәк күрсәтергә тиеш. Чаңгы ярышлары чаңгы базасында оештырылды. Район башлыгы үзе дә чаңгыга басты. Көн буранлы булуга карамастан, райондашларыбыз тиешле дистанцияны уңышлы үтте. Бу көнне Теләче базында авыл җирлеге башлыгы кубогы призына хоккей ярышларда үтте. Кызу барган уенда җиңүче булып Шәтке командасы танылды. Кул көрәше, гер күтәрү, стәл теннисы кебек ярышлар Батыр спорт комплексында үтте. Оешмалардан, авыл җирлекләреннән килгән командалар ярышка ныклы әзерлек белән килгән. Бүгінгі күнде командалар катнашалар. Безнең яктан дагы район электрчеләре тарафыннан бездә бадминтонда 4 кеше, чаңгы ярышында 6 кеше участвует итә. Тенниста да бар, һәрбер төрендә дә катнашучы бар. Бу уеннарны мин бик кирәк дип саныйм. Киләчәктә дә ешрак үткәрсәләр бик әйбәт булыр иде. Бүгенге көндә спортка президент тарафыннан дагы бик зур уңай яктан карый. Шуңа күрә бер-берегез белән аралашырга дагы, бер-беребез белән спорт тарафыннан ныгу бик кирәк дип саныйм. Пневматик мылтыктан ату мөгаен иң мавыктыргыч спорт төрләреннән булгандыр. Җанатарлар да ярышны карарга күбрәк килгән иде. Әлеге спорт төрендә ир-атлар, хатын-кызлар да теләп катнашты. Без бик теләп катнашабыз, бик ошый. Хатын-кыз буларак та ошый. Бу пневматика аерым әзгенә аерыла инде безнең. Үзебезнең бүлектә аткан ни буенча, шулай да бик ошый атырга. Җиңелрәкме, авырракмы? Үзегезне кемдән чагыштырганда? Авыррак дип әйтергә мин. Теге елга бер атканга гынадыр инде, бу авыррак шикелле тоела үзебезнекенә караганда. Әле үзегез атып карадыгызмы? Әле юк, атып карамадык, чират көтеп торабыз. Моннан башка бадминтон ярышында катнашам. Кыенлыгы бар инде шул, бүтән төрләр бер рәттән бара. Җитешеп булмый, тегендә дә, монда да. Шуңа күрә менә шул уңайсыз яклары бар, шундый гына. Булай бик күңелле, бик. Спартакиадада барлыгы 36 команда катнашты. Спорт ярышларында катнашучы һәр кеше үзенең командасы өчен тырышты. Мондый төр спорт уеннары бик кирәк дигән уйда яшьләр дә, өлкәннәр дә. Мин прокуратурасы командасын тәкъдим итәм инде. Үзем теннис белән шөгыльләнәм һәм теннис уенында катнашырга килдем. Күптәннән шушы уеннар безнең инде башкарылып килә ел сайын. Бу уеннар бик кирәк. Теге кешене туплый, команда туплый, кешеләр белән аралашасың. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл һәм без бик физик нык булырбыз, авыртмабыз дагы. Ярышларның берсе башланды, икенчесе төгәлләнде. Канат тарту ярышы һәр вакыттагыча көчле командаларны ачыклады. Экстремаль чаңгы ярышы иң күңеллесе, иң кызыгы булды. Гер күтәрүдә, кул көрәшендә катнашам дисәң, көчле булуың сорала. Әлеге спорт төрендә катнашучылар бу юлы аеруча күп булды. Бүген мин менә шушы ярышта катнаштым инде, кул көрәшендә. Шу авыр булдымы икән, менә күптән кул көрәштерәсез? Мин беренче тапкыр кул көрәштерәм. Көрәшткәнем юк иде. Шулай булса да менә җиңдегез бүген. Әйе.
Тагын нинди ярышларда катнашырга исәп тотасыз? Бүтәннәргә язылмадык. Ну, бүтән елны экстремальный чаңгыда ярышканыбыз бар. Анда 3нче урын алган yak. Призлы урыннар яулаган спортчыларга истәлекле бүләкләр, медаль һәм грамоталар тапшырылды. Ә җиңүче район мәгариф бүлеге командасы кубокка ия булды. Эльмира Ахмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Ел сайын районыбызда интернационалист сугышчылар Миннегали Ногманов һәм Илшат Хайруллин призына көрәш биатлон ярышлары үтә. Улы Мәтәскә урта мәктәбе базасында барган көрәш ярышларын безнең хәбәрчебез Эльмира Ахмәтҗанова күзәтте. Олы Мәтәскә урта мәктәбендә Әфган сугышында һәлак булган батыр сугышчы Миннегали Ногманов истәлегенә көрәш турниры үткәрү традициягә керде. Әлеге мәртәбәле чарада бик күп кунаклар катнашты. Алар арасында муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов та бар иде. Бирдә катнашкан егетләр зур бәйгеләрдә җиңү яулый. Илнең батыр егете онытылмый. Бүгенге көрәш бәйгесендә дә укучылар сезгә уңышлар телим диде Илдус Зарипов үз чыгышында. Шушы ярышларны yerine җиткереп, матур итеп, якташларын хөрмәтләп, менә шундый дәрәҗәдә ярышларга җиткерделәр. Инде район күләмендә караганда бу ярышлар безнең иң дәрәҗәдә көрәш бәйгесе. Беренчедән инде ул 20 ел үткәрелеп килә. Аннан елдан-ел катнашучылар да арта. Шушы еллар эчендә монда катнашкан егетләр республика күләмендә, Россия күләмендә, дөнья күләмендә будан казан ирешләр, көчле спортсменнар чыкты. Быел 23-нче тапкыр үткәрелүче ярышта 9 мәктәптән 1998 елга һәм аннан кечерәк яшьтәге көрәшчеләр катнашты. Бәйге елда оешкан төстә уза. Әнә безнең батырлыгы онытылмый. Мондый зур турнир үткәрү җиңел түгел диде батыр егетнең туганы да. Әлбәттә бу көрәш буенча турнир Миннегалин истәлегенә багышланган. Ул район күләмендә уздырылып торган турнир. Мәтәскә мәктәбе укытучыларына да ул районның яшүсмерләр һәм балалар мәктәбе уздыра торган спорт мероприятиеләренең иң мотор бизәге дип уйлыйм мин. Бу бәйгә һәлак булган батыр якташыбызны онытмаска бер сәбәп булса, икенчедән көрәшчеләр өчен чыныгу күләмендә. Әлеге турнирда чыныгу алган көрәшчеләр Татарстан, Россия күләмендә җиңү яулый. Әлеге турнир мәтәскәләр өчен аеруча якын. Моннан 23 ел элек без шушында физкультура укытучысы Венер Ибрагимович, аның бер туган абысы Әмир Ибрагимович тренер иде көрәш буенча, һәм мин үзәк мәктәбендә көрәш ярышында булырга туры килде. Аның оештырылу дәрәҗәсе бик түбән иде. Без шунда шундый фикергә килдек тәген, үзебездә уздырыйк әле дигән фикергә килеп, ул вакыттагы мәктәп директоры Әнвәрә Назиповнага мөрәҗәгать иттек. Ул безнең инициативаны яклап чыкты. Менә Аллага шөкер, шуннан бирле без бу ярышны уңышлы гына уздырып киләбез. Минем уйлавымча, менә мин генә түгел, бөтен районда любой көрәшчедән килеп сорасак та, ул барсы да иң титулны дип, менә шушы Миннегали Ногманов призын әйтәләр. Ныклап әзерләнәбез, чөнки монда бөтен авыл, бөтен әти-әниләр, бөтен кеше, бөтен авылы белән безнең өчен киләләр. Монда атмосфера барыбер бөтенләй икенче төрле, чөнки бөтен кеше синең өчен бали итә, көрәшергә дә рәхәт. Аны менә безнең күп кенә чемпионнарыбыз да, менә зур чемпионнар әйтә инде безгә, Мәскәүдә барып көрәш рәхәтрәк ел дип. Анда балишиклар әйбәт дип. Әзерләнәбез инде бик каты. Әзерләнәбез дип, аны бөтен көрәшенә дә әзерләнәсең инде. Шулай да, сез дөрес әйтәсез, барыбер бу көрәшкә аеруча каты әзерләнәбез. Бәйгедә 100дән артык көрәшче катнашты. Егетләр матур көрәш алымнары күрсәтте. Турнирга һәр команда ныклы әзерлек белән килгән. Шунлыктан бәйгедә бик киеренке кызу барды. Көне буена сузылган ярышта җиңүче команда булып Олы Мәтәскә командасы калды. Икенче урында Шәтке, өченчедә Олы Нурсы мәктәбе. Призлы урын алган командаларга дипломнар, җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр, грамота һәм медальләр тапшырылды. Исә беренче урын алган Олы Мәтәскә командасында калды. Эльмира Ахмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Туган җирем Теләче иҗат фестивале дәвам итә. Хәзер исә чират район оешма предприятие коллективларында. Бүген, хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарга авыл җирлекләре куйган концертларның кайбер күңелле мизгелләрен тәкъдим итәрбез.
süngene. Bakşalarga kırıp eğlendi çiçeklerge kara. Bakşalarga kırıp eğlendi çiçeklerge kara. Zenger çiçek min bulurman alda tüşüne kada. Zenger çiçek min bulurman alda tüşüne kada. Zenger çiçek odatırgan güllerde bulayken. Zenger çiçek odatırgan güllerde bulayken. Dünya bulgaç bik sağıngan günlerde bulayken. Dünya bulgaç bik sağıngan günlerde bulayken. Ay motor gülgüne bakşalarda bir güne. Ay motor gülgüne bakşalarda bir güne. Şin ko'ngildan yaratganim dünyalarda singene. Şin ko'ngildan yaratganim dünyalarda singene. Bakşalarda kırıp eğlendi çeşitlerge kara. Bakşalarda kırıp eğlendi çeşitlerge kara. Zenger çeşek min bulurman alda tüşüne kada. Zenger çeşek min bulurman alda tüşüne kada. Zenger çeşek atgan diler tüşüne kadar idim. Zenger çeşek atgan diler tüşüne kadar idim. Yanarımda gülsin bulsam tuktavsız karar idim. Yanarımda gülsin bulsam tuktavsız karar idim. Ay motor gülgüne bakşalarda bir güne. Ay motor gülgüne bakşalarda bir güne. Şin ko'ngildan yaratganim dünyalarda singene. Şin ko'ngildan yaratganim dünyalarda singene. Bakşalarga kırıp eğlendi çeşeklerge kara. Bakşaman ayda tüşüne kada. Zenger çeşek. Yoksa nam desene seniga son. Ömrün uzamagan gidelim. Tuğan yam tuğrağın sağınım. Eğlenip oğluğa koydelim. Tuğan yam tuğrağın sağınım. Eğlenip oğluğa koydelim. Sal şişme suları havası. Ormanı gılını buğayın. Kınşaklı bağırlar uzununu. Eğlenip oğluğa koydelim. Kınşaklı bağırlar uzununu. Eğlenip oğluğa koydelim. Gözlerin yaman su bıyıklar. Onlarda avılını sağınan. Kaygırma, mınglanma, yoksunma. Eğlenip koydelim oğluğa. Kaygırma, mınglanma, yoksunma. Eğlenip koydelim oğluğa. Eğlenip koydelim oğluğa. Eğlenip koydelim oğluğa. Yat illerden
Sırak şiirlerde Kaytıp da kergenim yok Senden de yaptım, senden de yaptı Avımı körgenim yok Ayaklarım acırmın karalla Yaşaktağı kebek Yaşaklar olsa Yerlerce suzan Benim koytan mı böyle Ayaklarım acırmın karalla Yaşaktağı kebek Yaşaklar olsa Yerlerce suzan Benim koytan mı böyle Jırlap da alam, sağınğan şakılarımı da Bugün de yupay yonaştım buğay Gide yol şatılarımda Ayaklarım acırmım daralla Yaşaktağı kebek Yaşaklar uzda Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle Ayaklarım acırmım daralla Yaşaktağı kebek Yaşaklar uza Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle iken, oy gaziz iken, uzakni izleyken Sağındırsa da, yalındırsa da, bəğirlər düzeyken Ayaklarım acırmım daralla, yaşaktağı kebek Yaşaklar uza, yaşlar jır suza, benim koytan mı böyle Ayaklarım acırmım karalla Yaşaktağı kebek Yaşaklar uza Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle Ayaklarım acırmım karalla Yaşaktağı kebek Yaşaklar uza Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle Ayaklarım acırmım karalla Yaşaktağı kebek Yaşaklar uza Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle Yaşaklar uza Yaşlar jır suza Benim koytan mı böyle Теләші телевидениесінің бүгінгі эфир шығарылышы тамам. Хайырлы матур имен кешеләр теләп, мен сезнең белән сау булашам. Келесі очрашуларга кадәр сау булыгыз.